بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Бүген ошбу дәрестә сезгә бик тә мөһим булган бер тема турында сөйләп үтәсем килә һәм бигрәк тә безнең татар халкында киң таралган, еш искә алына торган тема һәм еш кына ул темада без инде бик тә җитди хаталар җибәрәбез. Ул теманың исеме ант итү. Дөрес итеп ант итү. Ул инде гарәпчә ямин дип атала, касам, халаф дип атала. Һәм әлбәттә һәрбер халыкта, һәрбер телдә ант итү төшенчәсе бар. Һәм ант итү дигән сүзнең мәгънәсе нинди дә булса сүзнең дөрестлеген яки ялган булганлыгын исбатлап, Аллаһны искә алу белән антны көчәйтү. Ягъни, әгәр дә кеше нәрсә дә булса әйтеп, безне канәгатьләндерәсе килә икән, яки нинди дә булса теге дәгъваны кире кагасы килә икән, ул вакытта ул шушы сүзен, яки дәгъвасын, яки дөрес булмаганлыгын Аллаһ Тәгалә белән ант итеп, шушы сүзен көчәйтә. Һәм шуңа күрә элек-электән, хәтта җаһилият вакытында да Аллаһ Тәгалә исеме белән ант итү ул бик тә җитди сүз булып саналган. Һәм анда бер нинди дә ялган һәм бер нинди дә уен көлке кабул ителмәгән. Һәм шуңа күрә ант итү ул чынлыкта мөхтәрәм җәмәгать бик тә җитди булган сүзләр. Һәм галимнәр гомумән кеше телендә, кеше халыкта очрый торган ант әйтүнең, хәтта Аллаһ Тәгалә белән, без хәзер әйтмибез башка төрле нәрсәләр белән ант итү турында. Без хәзер Аллаһ Тәгалә белән ант хакында сөйләшәбез, әйме кереш сүздә. Һәм галимнәр әйтәләр, менә шул кешеләр ди, Аллаһ Тәгалә белән ант иткәндә, алар кайсы берләре тугры булып калалар ди, кайсы берләре ялган сөйлиләр ди. Һәм шуңа күрә Аллаһ белән әйтелгән антны берничә төркемгә, берничә өлешкә бүлеп була дип әйттеләр. Беренчесе әл-ямин әл-гамус. Татар теленә тәрҗемә иткәндә батыручы ант. Ягъни Аллаһ ачуына, Аллаһ газабына, җәһәннәм утына батыра торган ант дип әйттеләр. Нинди ант ул? Ул элек эшләнгән нинди дә булса эшне ялганлап Аллаһ исеме белән ант итеп көчәйтү. Һәм менә бу яминул гамус дип атала. Ягъни үткән вакытта башкарылган эшме, сүзме, менә шунда ялганлап белә торып әйме? Юк, ул алай булмады, ул булай булды дип Аллаһ исеме белән ант итеп ялганлау ул җәмәгать менә шушы җәһәннәм газабына, җәһәннәм утына батыручы ант булды. Икенче өлеше, икенче төркеме әл-ямин әс-сабр дип әйттеләр. Ямину сабрин. Ягъни сабырлык анты. Ләкин ул сабырлык сез уйлаганча түгел. Сабырлык анты, ягъни Аллаһ Тәгалә илчесеннән килгән хәбәрләрне Аллаһ исеме белән ант итеп ялганлау хакында килгән хәбәрләрне белә торып та, ишетә торып та, шул хадисләрдән, шул аятләрдән курыкмыйча ялган белән ант итү. Һәм галимнәр әйттеләр, Әбу төркемгә нәрсә керә дип әйттеләр? Менә шушы сабырлык антына нәрсә керә дип әйттеләр? Ул хадистә әйтелгәнчә, нинди дә булса мөселманның хакына кереп, Аллаһ анты белән ялганлап аның мал-мөлкәтенә керү дип әйттеләр. Бу гадәттә казый алдында инде әйме? Аллаһ исемен әйтеп, ант итеп, ялганлап кеше хакына керү, мөселман хакына керү дип әйттеләр. Өченче төркеме ямину лагвин. Әл-ямин әл-лагу. Буш антлар. Һәм русча аны праздные клятвы дип әйтәләр инде. Һәм аның хакта Аллаһ Тәгалә Коръәндә искә алды, әйме? Ла юахидукумуллаху биллагви фи әйманикум. Аллаһ сезне ди
буш әйтелгән антларыгыз өчен сезне җаваплыкка тартмас ди, сорау алмас ди. Ул нинди антлар? Ул, ягъни, уйламыйча, ниятләмичә, кайсы бер вакытта безнең еш кына шулай була бит инде. Безнең теге телебез тизрәк эшли, баш мие эшләгәнчә хәтта шулай бит. Еш кына бездә эшләр инде, миндә дә эшләр инде ул, башкаларда да эшли торгандыр инде. Авыз тизрәк сөйләшә. Һәм шул вакытларда кеше уйламыйча, валлаһи, Аллаһ белән ант итәм дип кыстырып җибәрсә, ниятсез, начар теләксез, әйме, үзе дә сизенмичә кыстырып җибәрсә, менә бу буш антлар, праздные клятвы дип әйттеләр. Праздные клятвы, буш антлар, һәм моның өчен Аллаһ Тәгалә җаваплыкка тартмас дип әйтә. Һәм хәтта ялгышмасам Гайша анабыздан да килә, нинди соң ул буш антлар, нинди соң ул буш ант итү дип сорагач, Гайша анабыз әйтә, кайсы бер вакытта кешеләр ди нәрсәдә булса сорасаң ди, наам валлаһи, ла валлаһи дип әйтәләр ди. Ягъни, әйе валлаһи, юк валлаһи дип җавап кайтаралар ди. Ягъни, уйламыйча тиз-тиз генә җавап биреп, валлаһи дип кыстыралар ди. Менә шул антлар ул дип әйтә, дип әйткән Гайша анабыз. Димәк, өченчесе, әйме, шушы буш антлар, уен антлары, һәм моның җаваплылыгы бик әз, моның җаваплылыгы юк диярлек, чөнки Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, ул сорауга сезне тартмас ди. Һәм дүртенчесе исә чын антлар. Ягъни, Аллаһ Тәгалә белән ант итеп, хакыйкатькә туры килгән тугры антлар. Һәм менә булары инде тиешле булган, әйтелергә тиешле булган хак антлар булып тора. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, әйтеп узарга кирәк, ант биргәндә, ант әйткәндә без, мөселманнар, бары тик Аллаһ Тәгалә исеме белән генә ант итәргә тиешбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең күплек хадисләрендә булай ди: "Ман кана халифан фальяхлиф биллаһи әу лиясмут." Кем ди ант әйтергә теләсә дип әйтә, ул Аллаһ белән ант итсен, яки дәшми торсын дип әйтә, яки теленә хуҗа булсын, эндәшмәсен ди. Тагын бер хадистә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дә берәрегез ди ант әйтергә теләсәгез ди, ул бары тик Аллаһ белән генә ант итсен" дип әйтә. Һәм Курайш кабиләсе, ягъни элек-электән җаһилият вакытында Курайшлар ди, алар ди әтиләре белән ант итәләр иде дип әйтә. Һәм сез әтиләрегез белән ант итмәгез ди. Пәйгамбәрбез. Әтиләрегез белән ант әйтмәгез ди. Хәзер аңа да киләбез. Һәм өченче хадистә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем ди Аллаһ Тәгаләдән башка нинди дә булса әйбер яки зат белән ант итсә, ул ди ширк кылды дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ширк гөнаһасын башкарды дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгатьне, безнең халыкта, әйме, һәм ул практически бөтен халыкларда да бардыр ул, әйме, кайсы бер вакытларда кеше үзенең тугрылыгын, үзенең дөрес сүз сөйләгәнлеген исбатлар өчен үзенә иң кадерле әйберләр белән ант итә. Мәсәлән, урыслар клянусь здоровьем детей дип әйтәләр, шулай бит. Клянусь, мәсәлән, своей семейной жизнью дип әйтәләр, своей женой дип әйтәләр. Яки башка ниләр белән әйтәләр, әйме. Татар халкында без, мәсәлән, теге әнием белән ант итәм, ялганласам җир йотсын дип әйтәләр, шулай бит. Ипи белән ант итәләр. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать динебездә тыелган антлар булып санала. Ни өчен? Чөнки кеше ант иткәндә ул ант ителүче әйберне бөекли, югарыга күтәрә. Һәм менә моны хәтта кешеләр арасындагы бөеклек кенә түгел, ул хәтта илаһи бөеклеккә кадәр ул шушы ант ителүче әйберне күтәрә. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтте: "Курайш ди әтиләре белән ант итәләр" дип әйтә. Ләкин сез ди әтиләрегез белән ант итмәгез дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа күрә берәрегез ант итәргә теләсәләр ди, я ди ул ант итсен ди, я Аллаһ белән ант итсен ди, я дәшмичә торсын дип әйтә. Һәм шуңа күрә без, мөхтәрәм җәмәгать, илаһи бөеклеккә бары тик Аллаһ Тәгаләне генә куябыз. Бүтән беркемне дә, әйе безгә әтиләребез кадерле, әйе безгә ипи дә кадерле, бигрәк тә безнең татар халкына, шушы Идел буенда яшәгән халыкларга шулай бит, без ачлыкны кичергән, шушындый авыр заманаларны кичергән халык шулай бит. Һәм безгә әлбәттә иң кадерле сый-хөрмәт, иң кадерле ашамлык ипи
Ул безнең өчен кадерле, шулай бит, ипи ашамасаң, тамак туймый, шулай бит, теге тамагыңнан үтми дип әйтәләр. Ләкин шулай да безнең күңелебезгә якын булсалар да, ул әйберләр безнең тормышыбызда гадәти әйберләр булып кала. Һәм шуңа күрә без ант иткәндә илаһи бөеклеккә бары тик Аллаһның гына куярга тиешбез. Һәм шуңа күрә ни здоровье детей, ни җир йотсын, ни башка сүзләр әйме, антка керергә тиеш түгелләр. Чөнки Пәйгамбәребез безне үзе кисәтте, әгәр дә берәрегез дип әйтә, Аллаһтан башка икенче зат яки әйбер белән ант кылсагыз ди, ул ширк башкарды дип әйтә. Ул ширк гөнаһасын кылды дип әйтә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, димәк, безгә, мөселманнарга халал булган, рөхсәт ителгән ант, бердән-бер ант, ул Аллаһ Тәгалә белән ант итү. Валлаһи, биллаһи, таллаһи дип ул гарәпчә әйтелә инде ул антлар. Татар телендә әйтсәк тә була, Аллаһ белән ант итәмен, Ар-Рахман белән ант итәмен, бөек булган Газиз Раббым белән ант итәмен. Русча мәсәлән, клянусь Аллаһым, клянусь милосердным, клянусь высочайшим дип әйтәбез мәсәлән, әйме? Ләкин Аллаһтан башка әйберләр белән ант кылмыйбыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу хакта безгә Коръәндә, Маида сүрәсендә 89-нчы аятында булай дип әйтә: "Ла юахизукумуллаху биллагви фи айманикум." Аллаһ ди, сезнең ди буш вакытларда гадәти сөйләмегездә әйтелгән антлар өчен сезне җаваплылыкка тартмас дип әйтә, сорау алмас ди. "Валаки юахизукум бима aqadtumul ayman." Ләкин ди, сезнең ант белән башкарылган килешүләрегез өчен сезне сорауга тартырга мөмкин ди. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. لكن أجر دә антны инде әйтеп тә үти алмасагыз, антыгызны дип әйтте, антыгызда нык тора алмасагыз ди, аның каффараты, рус әйткәндә ди, искупление әйме, ул җәзасы, ул антыңны бозган өчен штраф әйме. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? 10 мискинне ашату дип әйтә. Халык арасындагы булган уртак ашамлык белән ашату ди. Ягъни бик әз дә түгел ашату әйме, бик күп тә түгел урта бер ашамлык ди. Я ул булмаса ди, я аларны киендерү дип әйтә, 10 мискинне киендерү ди, яки ул да булмаса нәрсә ди? Шушы бер кылны азат итү дип әйтә. Ягъни Аллаһ безгә ихтияр бирә. Шушы 3 әйбердән сайлап алыгыз ди. Я ди 10 мискинне ашатасыз, урта ашамлык белән, средний ашамлык белән, средний белән әйме. Я аларны киендерәсез 10 мискинне, яки бер кылны азат итәсез дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Фаман лам яҗид фасияму 3 әйям." Һәм кем дип әйтә, шушы әйберләрне үти алмаса, башкара алмаса, аның кул алырга мөмкинчелеге юк. Һәм бүген безнең бүгенге көндә беләбез, куллык безнең инде 50-60 елдан элек инде бетерелгән. Бүген дөньяда бер җирдә дә кул сатылмый, кул бирелмый. Һәм шуңа күрә без моны башкара алмыйбыз. Һәм әгәр дә кеше, мәсәлән, матди мөмкинчелекләре 10 мискинне ашатырга яки 10 мискинне киендерергә юк икән, ул вакытта ул димәк, менә шушы 3-нчегә күчә. Һәм нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Кем буларны башкара алмаса, 3 көн тоташтан ураза тотсын дип әйтелә. 3 көн ураза тотсын ди, һәм галимнәребез монда тоташтан дип әйтәләр. Айрым-айрым түгел, тоташтан ураза тотырга тиеш дип әйтәләр галимнәребез. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Залика каффарatu aymanikum idha halaftum." Һәм әгәр дә дип әйтә, шушы ант бирсәгез ди, һәм антыгызны бозсагыз ди, менә шушы антларыгызның каффараты, штрафы, искуплениесе менә шушы булыр ди. "Вахфазу aymanakum" дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм антларыгызны саклагыз дип әйтә. Антларыгызны бозудан саклагыз. "Кадалика юбаййинуллаху лакум аятихи лааллакум ташкурун." Һәм менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә сезгә үзенең аятларын аңлата дип әйтә, белдертә, бәлки сез шөкер итәрсез дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, бу аятта Аллаһ Тәгалә безгә
антны сакларга, антны үтәргә куша, ант бозылса, нәрсә эшләргә икәнлеген куша, нинди антны җавапка тарталар, нинди ант җавапка тартылмый икәнлеген күрсәтә. Ләкин монда Аллаһ Тәгалә әле безне инде булачак газап белән куркытмый. Ул башка аятларда искә алынган, хәзер без аларны әйтеп узарбыз, ләкин монда Аллаһ Тәгалә законны күрсәтә. Нәрсә эшләргә ант әйтсәң, антны бозсаң, һәм башкасы. Ләкин мөхтәрәм җәмәгатьне кабатлап әйтәм, шушы Маида сүрәсендә 89-нчы аятында Аллаһ Тәгалә ахырында нәрсә ди? Вахфазу әйманакум ди. Һәм антларыгызны саклагыз дип әйтә. Бозудан сакланыгыз дип әйтә. Гөнаһка төшмәгез. Чөнки аның последствиялары бик күп. Һәм галимнәребез ушбу сүзләрне, менә антларыгызны саклагыз дигән сүзләрне 3 өлешкә бүләләр. 3 ноктага бүлеп әйтәләр. Беренчесе ди, ул ди антыңны ант белән ялганлаудан саклан дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аның мәгънәсе антыңны ант белән ялганлаудан сакла. Береги свою клятву от лживости. Әйме? Икенчесе ди, ул да булса ант әйткәндә антны еш куллану сүзләрендә. Гел искә алу. Секунд сайын, сәгать сайын, көн сайын, атна сайын. Валлаһи, эй валлаһи, эй биллаһи. Һәм өченче ноктасы, ул да булса Өченчесе инде антыңны бозудан сакларга. Ант әйткәнсең икән, ныклы бул. Тугры бул. Теге йомшак бер ни булма, әйме? Теге сүзеңдә тора алмый торган зәгыйф бер адам баласы булма. Ныклы бул, ант биргәнсең икән, антыңны үтә, сакла. Һәм менә бу 3 әйберне галимнәребез инде шушы антны саклау мәсьәләсенә керә дип әйттеләр. Димәк, беренчесе ялганлап антны бозудан саклады, ягъни ялган белән әйме. Икенчесе, ул да булса антны еш әйтү. Менә шушы еш әйтүдән саклан дип әйтә. Нәрсә икәнлеген җентекләп хәзер без соңрак сөйләшербез. Һәм өченчесе исә антны бозудан саклан, нык бул антыңда. Әгәр дә ант биргәнсең икән, ныклы бул, тугры бул, әйме. Шуны теге йомшак ниле ни дип, теге сүзеннән кире кайтма дип әйтелә. Ләкин инде аның нишкәлекләрен дә без хәзер соңрак әйтербез. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә беренче өлеше турында сөйләсәк, ничек иттереп без антларыбызны ялганнан сакларга тиешлебез? Ул бу мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткәнчә, ант белән ялган әйтү, ялган сөйләү ул зур гөнаһларның берсе булып санала. Даже кечкенә генә гөнаһ та түгел, зур гөнаһ. Һәм Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи ва сәллям бер вакытны сорыйлар: "Эй Аллаһ илчесе, нинди зур гөнаһлар бар?" ди. Нәрсәләр алар зур гөнаһлар дигәч, Пәйгамбәребез әйтте, беренчесе ди, ул Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерү ди. Ширк кату дип әйтә. Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерү, Аллаһ Тәгалә кебек, яки Аллаһ Тәгаләнең сыйфатлары булган Аллаһ Раббыбызның сыйфатлары башка бер затта да бар дип әйтү, менә булар һәммәсе Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерү дип атала. Һәм Пәйгамбәребез бу иң зур гөнаһ ди. Һәм аннан сорадылар, аннан соң нәрсә дип әйтә? Икенче урында нәрсә ди? Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, аннары соң ата-анаңны рәнҗетү дип әйтә. Ата-анаңны рәнҗетү. Һәм шуннан сорыйлар, аннан соң нәрсә? Өченче урында нинди зур гөнаһ дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әл-ямин әл-гамус. Батыручы ант дип җавап бирде. Батыручы ант. Һәм шунда сорадылар сахабалар, нәрсә соң ул батыручы ант дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә дип әйтте? Ул ди, ялганлап ант әйтеп, ялган ант белән кеше хакына, мөселман хакына керү дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ялган ант белән кирип, аның мал-мөлкәтенә ия булу дип җавап бирделәр. Һәм шуңа күрә аның исеме дә батыручы ант, ягъни Аллаһ газабына, Аллаһ ачуына, җәһәннәм утына батыра торган
гадәти булмаган бер гөнаһ, бер ант дип әйттеләр. Һәм менә шушы хадис инде китапларыбызда бик күп килә, әйме? Хадис китапларында, хадис җыентыкларында килә. Һәм менә шушы хадис алдыннан гадәттә галимнәребез бер аятны искә алалар иде, бер аятны язалар иде. Ул мөхтәрәм җәмәгать Нәхл сүрәсенең 94-нче аяты. Нәхл сүрәсе 94. Аллаһ Тәгалә әйтте: ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. الله Тәгалә әйтә: антларыгызны үзгәртмәгез дип әйтә. Башка нык торган антларыгызны алдау белән үзгәртмәгез ди. Һәм башта нык торган аягыгыз шулмасын, ныклы турсын дип әйтә. Башта нык торган аягыгыз инде тайгак юлга басмасын, шулмасын дип әйтә. Ләкин әгәр дә алай эшләсәгез, башкаларны Аллаһ юлыннан адаштырган өчен бу сезгә явызлык булыр һәм сезгә зур газаплар хәзерләнер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, менә шушы сүз мөхтәрәм җәмәгать, ла таттахиду әйманакум дахалан бәйнакум. Аның мәгънәсе, антларыгызны алдау белән, кешене алдалап, кешене алдаулау белән үзгәртмәгез, битермәгез дип әйтә. Һәм әгәр дә алай эшләсәгез, аягыгыз тайгак юлга басыр ди. На скользкую дорожку встанете дип әйтә. Ягъни, бу тайгак юлда инде кешегә ныклы иман белән Аллаһ газабыннан имин булып тору бик тә авыр була. Һәм Аллаһ Тәгалә ахырдан нәрсә дип әйтә? Ахырдан һәм сезгә зур газаплар хәзерләнер дип әйтә, әгәр дә шул антларыгызны инде шушындый юлда куллансагыз һәм явызлык белән, хыянат белән, мәкерлек белән, алдалау белән антларыгызны куллансагыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә галимнәребез былай дип әйтәләр: бу аят менә шушы батыручы ант хакында килде дип әйтәләр. Ягъни җәһәннәм утына батыручы ант хакында нәкъ менә шушы аят безгә инде аның газабын күрсәтте, аның инде шушы булачак җәзасын күрсәтте дип әйттеләр галимнәребез. Һәм кызганыч, ләкин шушы аятлар була торып та, шушы хадислар була торып та, безнең бүгенге көндә кешеләр инде антка бик тә җиңел карыйлар. Бүгенге көндә иренә риза булсын өчен, иренә ярар өчен, хатынына ярар өчен, скандал куптармасын өчендер бәлки, әйме, кеше ялган антлар белән инде үз-үзен коткармакчы була. Кайсы бер вакытта ике дус, ике бер партнер бергә эшлиләр, бергә нитәләр, әйме, һәм нинди дә булса сүзгә килсәләр, теге акча бүлешә алмасалармы, яки башка төрле әйберләрне бүлешә алмасалармы, менә шушында нәрсә эшли башлыйлар? Менә шушы ялган ант итеп, бер-берсен канәгатьләндерергә тырышалар. Һәм бер-берсенең хәтта кайсы бер вакытта бер-берсенә зыян итеп, үзенә күбрәк итәргә, үзенә күбрәк калдырырга тырышалардыр бәлки. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу чынлыкта безнең өчен инде бик тә җитди бер ни булып торырга тиеш, искә төшерү булырга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә нинди дә булса гөнаһ хакында, нинди дә булса хата хакында җәза әзерләнгән дип әйтә икән, ул җәмәгать безнең бу дөнья җәзасына охшамаган. Ул берничек тә без белә торган, без күрә торган авырлыкка тиң түгел. Һәм хәтта менә безнең инде өйгә кайткач газны тыгы кабызып куябыз бит инде, әйме, яки мишне ягабыз бит инде, әйме. Гадәти утта, ул ахирәттәге була торган уттан 70 тапкыр нәрсә? 70 тапкыр слабыйрак, зәгыйфрәк. Җәһәннәмдәге ут, ул 70 тапкыр көчлерәк булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм андагы җәзалар, ул безнең бу дөньядагы җәза белән берничек тә тиң түгел. Һәм шуңа күрә тормышта бәлки төрле авырлыклар туырга мөмкиндер. Бәлки нинди дә булса тарткалашлар булырга мөмкиндер. Ләкин бу безне Аллаһ Тәгалә исеме белән ялган антларга китерергә тиеш түгел. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә нәрсә дип әйтә? Кем ди сабыр итүче анты белән ант кылса дип әйтә, һәм ул шулай итеп кардәше, мөселман кардәшенең дип әйтә, мөселман кардәшенең хакына керсә дип әйтә,
ул ди Аллаһ Тәгаләне ахирәттә ачуланган хәлдә каршы алыр дип әйтә. Уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә аңа ачулы булыр дип әйтә. Лaqiyаллаһа ва хуа алейхи гадбан. Аллаһ Тәгалә белән ничек очрашыр ди? Аллаһ Тәгалә аңа ачуланган хәлдә. Ә инде кыямәт көнендә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә кемгә дә булса ачуланган икән, ул кеше котылырмын дип һич тә уйламасын. Ул кеше инде җиңел генә котылырмын, китеп барырмын, инде нитермен дип һич тә үзен тынычландырмасын, чөнки кемгә Аллаһ Тәгалә ачулы икән, ул димәк аңа җәһәннәм газабы лайыклырактыр. Ул шушында җәһәннәмгә барырга лайыклырактыр, җәннәткә баруга карый. Һәм әйткәнемчә, бу хадистә сабыр итүче анты дип әйтелгән. Ни өчен сабыр итүче? Чөнки ул ди Аллаһ Раббыбызның газабы, ачуы булган, хәбәр ителгән хадисләрне белеп тә, ишетеп тә, ул туктамады дип әйтә. Ул эшеннән бизмәде. Шушы ялган ант итүдән ул нитмәде. Кире шикерелмәде. Һәм шуңа күрә ул ди Аллаһ газабына сабыр итүче дип әйттеләр аны. Кем генә сабыр итә ала, беркем дә сабыр итә алмый. Шуңа бит, шулай бит. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә монсы да инде безнең өчен бик тә бер куркыныч, бер кисәтү булып торырга тиеш. Икенче нокта, димәк, беренчесе, Аллаһ Тәгалә безне нәрсәдән сакланырга кушты? Ул Аллаһ исеме белән ялган антлардан сакланырга кушты. Икенче ноктасы, без әйткәнебезчә, күп итеп антларны әйтү. Ягъни тормыш дәвамында, тормышында, еш Аллаһ Тәгалә исемен искә алып, еш антлар бирү. Менә бу җәмәгать шулай ук галимнәр безне менә шушы гамәлдән сакланырга кушалар. Аллаһ Тәгалә Калам сүрәсенең 10-нчы аятында, Калам 10-нчы аяты, пәйгамбәребезгә мондый әмрен бирә. Һәм бу инде пәйгамбәребезгә юнәлгән сүзләр, ләкин ул сүзләр пәйгамбәребезгә генә түгел, аның өммәтенә дә рас килгән, туры килгән сүзләр булып санала. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ла тути'у кулла халлафин маһин." Һәм ди, түбән булган, түбәнчелекле сыйфатларга ия булган күп ант итүчеләргә буйсынма дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Күп ант итүче аятләргә буйсынма дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Димәк, ант безнең өчен ул теге гадәти булмаган, ягъни бик каты җитди булган бер сүз булып калырга тиеш. Андый җитдилек безнең көн сайын түгел, ай сайын түгел, атна сайын түгел, ул безнең бик сирәк була торган әйбер булырга тиеш. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйттеләр, хикмәте соң нәрсәдә? Ни өчен Аллаһ Тәгалә безне еш ант итүдән тыйды? Нәрсә моның хикмәте монда? Нәрсәдә дигәч, галимнәребез әйттеләр, беренчесе ди, әгәр дә кеше ди Аллаһ Тәгалә белән еш ант итә башласа ди, көннәрдән бер көнне ул үзе дә сизмичә ялганга кирип китәргә мөмкин ди. Ул уже ияләнгән, ул уже привык. Ул көн сайын, валлаһи, биллаһи, нитеп дип, Аллаһ белән дот итәм, шулай, тегеләй дип, ул уже ияләнеп мөхтәрәм җәмәгать, көннәрдән бер көнне ул хәтта ялганнан да ширканмаска мөмкин. Теге русча әйтмешли, становится без тормозов. Сүзләре өчен җавап бирми торган булып санала. Һәм шуңа күрә, менә шушындый хәлгә төшмәсенгә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә еш ант итүне, ягъни начар итеп күрсәтте. Буйсынма аларга дип әйтә пәйгамбер, дип әйтә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә. Түбәнчелекле булган, түбән сыйфатларга ия булган, еш ант итүчегә буйсынма дип әйтә. Якын булма аның белән ди. Икенче хикмәте, мөхтәрәм җәмәгать, ул чын-чынлап Аллаһ Тәгаләне бөекләгән кеше Аллаһ Тәгалә исемен дә бөекләп кенә искә ала. Чын-чынлап Аллаһ Тәгаләдән курыккан, Аллаһ Тәгаләгә ихласлы булган һәм аны бөекләгән кеше ул Аллаһ Тәгаләне дә теге уен-көлке вакытында, теге 1000 сум, 5000 сум бүлешкәндә, шушындый теге гадәти безнең көндәлек эшләребездә дә искә алмый. Ул аны бик каты, бик җитди булган зур эшләрдә генә искә ала. Мәсәлән, әгәр дә кешенең мәсәлән теге тормышы хәл ителсә, мәсәлән, яки нинди дә булса, гаилә таркалу мәсьәләсе, яки башка шундый зур җитди әйберләрдә генә, аннан сорасалар гына, ул шунда гына Аллаһ Тәгалә исемен зикр итеп,
ант итергә мөмкин. Ул уйнап аны искә алмый. Ул Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген һәрвакыт исендә тота. Һәм өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, менә нәрсә ул ант? Ант бит ул менә үзеңнең дөрестлегеңне исбатлау. Шулай бит? Ягъни кеше уже сүзеңә ышанмый башлый кайсы бер вакытларда. Кеше сөйләшкәндә бер-берсе белән сөйләшәләр, бу инде моның авторитеты әгәр төшә башласа, әгәр дә бу кайсы бер вакытларда ялганлый башласа, бу уже гадәти сөйләшкән вакытта да, дөрес сүзне сөйләгән вакытта да моңа уже шикләнеп карый башлыйлар. Һәм бу шул вакытта үзен исбатлар өчен, теге дөрес сүзне сөйлим мин, тугры сүзне сөйлим мин дип, инде ул ант итә. Әйе, валлаһи, менә шулай булды дип әйтә башлый. Димәк, кешенең авторитеты төшә барган сайын, аның антка ихтияҗы да күбрәк була. Һәм ул шулай итеп, еш ант итүгә мәҗбүри була башлый. Һәм шуңа күрә менә теге беләбез бит инде безнең кичкенә вакытта әкиятләр сөйлиләр иде бит. Бер кичкенә малай, нәрсә ди? Бүре килде дип кычкыра икән. Әйе, тегесе бүре юк. Икенче тапкыр кычкыра икән, халык җыелып килә, бүре юк. Өченче тапкыр кычкырганда, чынлап бүре килгәндә, инде беркем янына килми. Ни өчен? Чөнки сүзенең бәясе бетте. Беркем дә ышанмый аңа. Һәм шуңа күрә гадел булган, дөрес сүзләрне сөйләгән, ялганнан читтә булган кешедән ант әйтүне сорамыйлар. Аның сүзенә ышаналар. Кем инде былай да сөйләргә мөмкин, тегеләй дә сөйләргә мөмкин, инде сүзләрендә ялганда ычкындырырга мөмкин. Әлбәттә, аңа уже теге уровень доверия дип әйтәбез, әйме, ышаныч дәрәҗәсе инде төшә. Һәм ул шуңа күрә инде сүзенең дөрестлеген исбатлар өчен антка теге ант әйтә башлый, антка нитә башлый, әйме. Һәм шуңа күрә без дә, мөхтәрәм җәмәгать, менә сакланыйк, күп еш антны искә алудан, әйме. Антларыбыз сирәк булсын, ләкин сүзләребез дөрес булсын, тугры булсын. Ялган ул безне, мөхтәрәм җәмәгать, беркайчанда Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә илтмәс. Ялган әкренләп, әгәр дә ул җыела башласа, ул өелә башласа, ул ахыр чиктә кешене җәһәннәм утына таба төртеп төшерә торган бер гамәл булып тора. Һәм шуңа күрә антларны сирәк әйтер өчен сүзләребез дә гел тугры, дөрес булып калырга тиешләр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук әйтеп узарга кирәк балалар мәсьәләсе. Менә теге без үзебездә бит мәчеттә эшләгәч, теге мәчеттә балаларга ни иткәндә дә, дәресләр биргәндә дә, лагерьләр үткәргәндә дә, менә шушындый бер күренеш бар. Еш кына балалар, әйме, сөйләшкәндә, теге бер җөмләне әйтә, шулаймыни дип теге ниткән шаккаткан шикелле сорау әйтсәң, әйме, шулай булдымыни? Әйе, валлаһи, абый, шулай булды ди. Ягъни ул бала, әйме, инде ике сүзнең берсендә валлаһи дип әйтергә ияләнә. Менә бу җәмәгать чынлыкта бу хата. Тәрбия вакытында хата. Әйе, балаларыбыз инде бала табигате белән шундый, ул кайсы бер вакытларда ялганларга мөмкин. Кайсы бер вакытларда алдаларга мөмкин. Ләкин кайсы бер ата-аналар әйе, Аллаһ Тәгалә турында сөйлиләр. Әйе, Аллаһ Тәгаләгә инде иман, Аллаһ Тәгаләнән курку турында әйтәләр. Ант турында сөйлиләр. Әйме, клятва турында әйтәләр, әйме. Һәм менә бала дөресен әйтте микән, юк микән дип баланы шушы Аллаһ исеме белән антка ияләндерәләр. Ләкин җәмәгать бу чынлыкта хата. Без балаларыбызны менә шулай итеп теге наоборот, сөйләгәндә безгә дөресен генә сөйләсен дип ияләндерер урынына без аларны ант итүгә ияләндерәбез. Һәм алар җәмәгать ахыр чиктә нәрсә? Ахыр чиктә ике сүзнең берсендә ант итә башлыйлар. Һәм балалар да нәкъ шулай безнең кебек. Әгәр дә алар еш ант итә башласалар, көннәрдән бер көнне ул инде антның инде бер кадерен, бер бәясен күрмәячәк, һәм ахыр чиктә хәтта Алла сакласын, ант белән ялганга да китергә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә галимнәребез дә әйтәләр менә бу хакта, әйме, менә кешеләрдә дип әйтәм, менә җәмгыятьтә антка җиңел караучы кешеләрнең ди күбесе, ягъни шушы проблеманың сәбәбе нәрсәдә ди? Кичкенә вакыттан балаларны ди антка җиңел карау белән тәрбияләделәр ди. Бала еш сөйләде, еш ант итте, еш валлаһи биллаһи дип сөйләп йөрде, әйме. Һәм шуңа күрә еш караганга, аларны үсеп җиткәч, алар инде теге бик тә особый игътибар бирмәделәр шушы антларына. Әйе. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзе, әйме,
үз гомерендә ул 63 ел яшәгән бит инде, шулай бит. Шул 63 елның 23 елы пәйгамбәрлек ни белән үтте, шулай бит. Пәйгамбәр булды, илче булды, Коръән китабы инде, халыкка дәгъват кылды, ислам динен җиткерде. Пәйгамбәребез 23 ел дәвамында бары тик 80гә якын ант кына кылган. Уйлап карагыз, 23 ел буена аны көннәренә тапкырлый башласаң, айлардан тапкырлый башласаң, һәм шуларның бөтенесен 80 антка бүлсәң, күпме килеп чыгар микән? Айга берме, ярты елга берме? Бик әз, мөхтәрәм җәмәгать, бик сирәк булган пәйгамбәребезнең антлары. Әйе, бик әз булган. Һәм шуңа күрә ул безгә бу мәсьәләдә дә үрнәк булып тора. Аның анты сирәк булган, ләкин иң үз урынында булган. Ягъни ул нинди дә булса сүзне сөйләгәндә, Аллаһ Тәгалә белән ант иткәндә, димәк, кешеләргә сөйләнә торган бу сүз бу гадәти сүз түгел. Бу бик тә җитди һәм бик тә шушындый дәһшәтле сүз. Инде моннан да аңламасагыз, инде моннан да белмәсәгез дигән шикелле, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям менә шушындый сүзләрендә инде акцент ясаган, ни ясаган, махсус, белгерткән сүзләрнең җитдилеге белән. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям 80 ант кына кылган. Инде безнең тормышыбызны карасак, үзебезгә кире килсәк, безнең антларыбыз ничә? 80 миллион булырдыр бәлки 80 меңдер, бәлки нәрсәдер, ләкин моннан күбрәк. Һәм әлбәттә, бу инде бик үк күркәм әйбер түгел. Димәк, аңлашылды. Еш ант итү ул яхшы әйбер түгел. Аннан сакланырга кирәк. Антларыбыз сирәк һәм үз урынында бик тә җитди вакытларда гына кулланылырга тиеш. Өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, антларыңны бозудан сакланырга кирәк. Ләкин ант биргән сүзең әгәр дә гөнаһ сүзе булса, яки аның капма каршысы хәерлерәк булса, ул вакытта антыңны бозып, аның кәффаратын үтәп, аннан яхшыракка күчәргә кирәк. Мисал өчен, әгәр дә берәр кеше үзенең туганы белән сүзгә киләләр. Талашалар, ызгышалар, була торган хәл, бөтенебез дә кеше, беребез дә фәрештә түгел, шулай бит. Кызыша, нитә, сүзгә киләләр дә, берсе әйтә: "Валлаһи, мин сиңа бүтән килмим", дип әйтә. Үз туганына. Безнең динебезнең асылы, динебезнең асылында, төбендә, Коръән китабында, әйме, туганлык җепләрен саклагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, бу гөнаһлы әйбер. Бу мондый антны беренчедән әйтергә ярамый, ләкин әйтте икән, аны дәвам иттерергә ярамый. Чөнки туганнар арасын бетерергә ярамый. Һәм шуңа күрә бу мәсьәләдә, бу эштә, әгәр дә ул аны әйтте икән, антыннан кире кайтырга тиеш, кәффарат кылып, инде туганы белән мөгамәләсен яхшыртырга тиеш. Кайсы берләре, мәсәлән, өйгә кайтып, хатыны белән сүзгә киләләр икән, хатыны аш пешергән, мисал өчен, ашарга пешергән, ызгышалар, талашалар, инде как обычно бездә була бит инде, һәм нәрсә, мин синең бүтән пешергән ризыгыңны ашамыйм дип әйтә, мисал өчен, әйме? Бер көн үтә, 2 көн үтә, гел кафеда ашап йөреп булмый, кибеттән сатып алган куры ипи ашап булмый. Һәм моның бит инде тамагын иде бит инде, барыбер вроде бы ярар, төкене кызган идем инде, вроде булай хатын ничә гына пешерә дип инде. Әгәр дә ул менә шушы яңадан шушы әйткән сүзенә кире кайтасы килә икән, әйткән сүзен бозасы килә икән, ул вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, ул сүзен антын бозып, кәффаратын үтәп, кире беренче эшенә кайта ала. Кире беренче эшенә кайта ала. Һәм Пәйгамбәребез заманасында мондый хәл булды. Һәм бер вакытны бер кеше Пәйгамбәребезгә килгәч, Пәйгамбәребез дә озак торды. Хәтта караңгыланып беткән иде дип әйтә. Караңгыланып беткәч, ул Пәйгамбәребездән чыгып китте дә кире өенә кайтты. Һәм кире өенә кайткач караса, балалары йоклаган икән. Һәм балалары йоклагач, хатыны моңа ашатырга теләгән. Инде балалар йоклады, әйдә, хәт сине ашатам дигән. Һәм шунда бу әйтә: "Юк", ди. Балаларымнан башка ашамыйм дип ант иткән. Ант әйткән. Һәм инде күпмедер вакыт үткәч, бу төн бит инде, бу кич бит инде, күрәсең, ашыккан булгандыр инде. Инде ашарга теләгән бу. Ашарга теләгән, һәм шунда Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейһи ва саллям барып сорагач, Пәйгамбәребез булай дип җавап биргән: "Кем дип әйтә? Нинди дә булса ант бирсә, һәм аннан соң ант иткән әйбернең капма каршысы үзенә хәерлерәк дип тапса, ул вакытта антын бозсын ди, һәм кәффаратын үтәсен", дип әйтә. Ант бозган өчен шушы искуплениесен ясасын ди, һәм шушы хәерлерәген
үтәсен дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Аңладыгызмы? Мисал аңлашыламы? Әйе. Һәм шуңа күрә тормышта теге төрле хәлләр булырга мөмкин. Кемдер, мәсәлән, дусты белән сүзгә килеп, дустына әйтергә мөмкин. Всё, валлаһи, мин синең бүтән дустың түгел, мин синең бүтән нин түгел, әйме? Ул мөселман кардәше, хәерле, яхшы мөселман кардәше. Ул вакытта менә шушы дуслыкны да бетерергә тиеш түгел бу әйбер, әйме? Һәм кайсы бер вакытларда теге кеше ант итеп, обстоятельстволар, хәл-әхваллар үзгәрергә мөмкин. Ул ант биргәндә ул дөрес иде, ул хакыйкатен уйлый иде, ул ялганларга теләмәде. Ул антымда тугры булырмын дип ниятләде. Ләкин вакыт үзгәрү белән, шушы обстоятельства үзгәрү белән, ул инде сүзен бозарга теге карар кылды һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә белән ант итте. Шулай ук Сахих аль-Бухари һәм Сахих аль-Муслим хадисләр җыентыгында Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәллям бер хадисе килә. Анда әйтелгән һәм Пәйгамбәребез әйтә: "Мин ди Аллаһ белән ант итәмен ди. Кайсы бер вакытларда ант бирәм дип әйтә. Һәм ант биргәннән соң шушы ант иткән эшемнең капма каршысы миңа хәерлерәк икәнен танысам ди, ул вакытта мин шушы ике эшнең хәерлерәген сайлап алдым дип әйтә. Сайлап алдым ди һәм антымны боздым һәм инде антның инде җәзасын, кафаратын үтәдем дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә монда нәрсә шарт булып тора? Син ант биргәндә үк аны бозарга дип ниятләмә. Ант биргәндә үк җитди булырга кирәк. Антымны үтим дип әйтергә кирәк. Ләкин ант биргәннән соң, күпмедер вакыт үткәч, әгәр дә мәсәлән, хәл-әхвал үзгәреп, мәсәлән, әйме, яки гөнаһлы эш булды икән, мәсәлән, ант әйткән сүзең, әйме, мәсәлән, әйме, шул вакытта инде антыңны бозып кына кафарат кылырга тиешсең. Ләкин башка очракларда, мисал өчен, әгәр дә кеше үткән эш хакында ант итә икән, аны үзгәртеп булмый бит инде, шулай бит. Үткән вакытны, прошедшийны уже үзгәртеп булмый. Анда уже антыңны боза алмыйсың. Я син дөресен сөйлисең, я син иң баштан изначально уже ялганны әйтәсең. Алла сакласын. Әйме? Шулай ук, мәсәлән, әгәр дә ант биргәндә башка кешенең мал-мөлкәтенә, башка кешенең хакларына керә торган, аңа зулымлык китерә торган ант булса, монда да уже теге юк мондый теге, теләсәм бозам, теләсәм бозмыйм дигән әйбер юк. Яки син дөрес тугрысын әйтәсең, яки бөтенләй ант итмисең. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә Маида сүрәсенең 89-нчы аятында безгә антларыгызны саклагыз дип әйтте. Шулай бит, иң беренче аят без дәресебездә укыган идек, әйме? Антларыгызны саклагыз ди. Һәм аны нәрсәдән сакларга? Беренчедән, ант белән ялгауладан сакларга. Икенчедән, еш ант итүдән сакланырга. Һәм өченчесе исә антыңда нык торырга кирәк. Әйттең икән, ныклы бул, тугры бул, ләкин әгәр дә ант иткән эшеңнең капма каршысы яхшырак булса, хәерлерәк булса, ул вакытта кафарат кылып инде кире икенче нигә эшкә кайтырга һәм антыңның кафаратын үтәргә тиешлебез. Әйе. Һәм ахыр чиктә нәтиҗәдә әйтәм инде, антның кафараты нәрсә? Ул 10 мискин фәкыйрне я ашату, теге урта бер ашамлык белән ашату, әйме? Байлар ашамлыгы белән дә түгел, теге краплар, теге устрицалар түгел инде, әйме? Һәм ярлылар ашатуы белән дә түгел, урта бер ашату, әйме? Куры ипи дә түгел, средний ашату. Яки аларны киендерү, шушы 10 мискин фәкыйрне киендерү, яки инде бер кулны азат итү. Әгәр дә буларның өчесен дә башкара алмасаң, шул вакытта гына 3 көн уразага киләсең. Аңладыгызмы? Шуңа күрә, мәсәлән, хәлле кеше, бай булган кеше, ул сразу мин ураза тутам дип кутылырга тиеш түгел. Чөнки аның 10 мискинне ашатырга мөмкинчелеге бар, димәк, ул аларны ашатырга тиешле. Ул бер генә көн ашатасың. Юк, 10 мискинне сразу ашата, 10 мискинне. Берәрләп ашатсаң да була, җыеп ашатсаң да була. Бер көн дип ай буена түгел. Юк. 10 мискинне бер тапкыр ашату. 10 мискинне бер тапкыр ашату менә шул була тиешле. Аңладыгызмы? Һәм шуңа күрә ант бик җитди әйбер. Ант итү, Аллаһ Тәгалә исеме белән ант итү, ул безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әмер итте, әйме? Бары тик хак сүзләрдә генә булырга тиеш. Һәм ант итү бары тик Аллаһ Тәгалә исемнәре белән генә булырга тиешле. Шуның белән дәресебез тәмам. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.